20 майда бөтә дөнья травматологтар көнен билдәләй. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфөнең 17нче балалар клиник дәваханаһы травматологы, югары категориялы табиб Ренат Хайруллин. Ренат Регенч, һаумыгыз. Саумсыз. Шулай итеп, бүген һеҙҙең һөнәри байрамығыҙҙы бүлектә нисә пациент ҡашлай? Безнең бүген көндә бүлектә инде 50-дән артык балалар ҡаршылады безнең белән. Алар кырында 40-лаган ата-аналар да ята. Был күпме һеҙҙең бүлек өсөн? Күп. Безнең бүлектә 40 урын бүленгән. Төрле отделениеларда инде шул 50 бала ята безнең. Ә нинди имгәнүҙәр менән? Имгәнүләр төрле хәзер җәйгә язгы вакытка чыгып белән бит инде аяк-кул имгәнүләрен, сынуларын күбәяләр. Тағы нимәләр аяк-кул һындыралар? Күбрәк аяк-кул, велосипед, самокатлар, төрле приспособлениялар. Һәм башка ярәхәттәр алалар инде балалар. Шулар белән. Һуңгы вакытта шундай фикер бар, балалар араһында имгәнүҙәр ныҡ артты тиҙәр. Һеҙ был менән килешәһегеҙме? Моның белән килешергә була. Беренчедән инде бу менә җәйге вакытка чыгу белән балалар хәрәкәтчәнлерәк булалар. Кышкыны бит инде өйдә күбрәк укып утыралар, телефонда, компьютер атларында утыралар. Җәйгә чыккач инде алар күбрәк сикерә башлыйлар, йөгерә башлыйлар. Шуның белән аларның организмлары бик әзер түгел булалар. Шунлыктан инде икенче яктан киемнәрен салып утыралар бит инде. Киемнәре булмагач өстәмә саклау булмай организмда. Калын курткалар, калын киемнәр саклап тора барыр. Өченчедән инде балаларның төрле кагыйдәләрне үтәмәүлекләре шушы җәрәхәтләргә китерә. Әйтеп китәсе килә инде менә велосипедлар, әлеге көндә самокатлар, электр самокатлар күбәйеп киттеләр. Шул самокатлар белән күп җәрәхәт алган балалар күбәйеп киттеләр. Алар йөртүчеләр генә түгел, аларның юлында килеп чыккан җәяүлеләр дә килеп керә безнең бүлеккә. Бuna bir neçə yıl элек үсмерләр арасында селфи мамаугыслар, экстремал селфи мамаугыслар күбене бүген улар нисек бармы? Селфи белән маугышлар бар иде, но безнең отделениедә инде алар бик күп булмадылар. Менә минем истә былтыр бер кызыкай агач башына төшеп, менеп, ботакка утырып селфи төшерергә теләп инде җыгылып төшкән. Быел андый балалар бездә булмады. Шулай да иң авыр пациентлар бәләкәчләр төрлечә алар. Ул инде кайберләре менә балаларның безнең белән аралаша алмаенча, теләкләре терелергә булмаенча, шул балаларны авыр пациент дип атарга буладыр инде. Демәк, бында яшь үзенчәлеге түгел, киресенчә баланың үзенең психология. Үзенең психология, аларның терелергә теләкләре булырга тиеш. Без бит инде ярдәм итәбез. Күпчелек хәлдә аларның үзләренең дә безгә ярдәм иткән хәлдә үзләренең дә терелергә теләкләре булырга тиеш. Һәм һезнең иң билдәле пациентларыгызның береһе ул 12нче этаждан атлап төшкән үсмер бала шулай. Уның нисек терелергә теләге булдымы? Аның теләге булды. Ул Аллага шөкер бүгенге көндә инде өендә әнисе белән реабилитация үтеп яталар. Шуңарга ул артабан һаулыгын теләйбез. Терелсен. Бuna балалар травматологы, ул өлкәннәрнең табибына нимә һәмән аерыла? Нимәне белү кирәк һеҙгә? Өлкән белән балалар табибларының аларның аерылышлары бар. Өлкән кешеләр бит инде алар үзләре аңлап табибларга уйланып уже мөрәҗәгать итәләр. Аларны бер кемдә барырга дип алып бармый. Балалар бит инде бүтәнчә. Аларга аңлата белергә кирәк, алар белән сөйләшә белергә кирәк, аларны үзенә якын айта белергә кирәк, уйнай белергә дә кирәк, кайберчәндә шаярта белергә кирәк. Шуңа инде аларга эшләсе манипуляциялар, обследованиялар турында аңлатырга, дөрес итеп аларга алып барып җиткәргә, үзебезгә якынлаштыра белергә тиешбез инде без. Шуңа һәрбер балалар хастаханәсендә эшләгән табиблар алар инде
балаларның психологиясын белергә тиешләр. Әдгенә психолог та булырга кирәк. Психолог та булырга кирәк. Чөнки инде балалар төрлечә, алар бит инде безнең сабыйлардан 17 яшькә хәтле, 18 яшькә хәтле балалар. Сабыйлар белән бер төрле сөйләшәсең, олар белән инде икенче төрлерәк сөйләшәсең. Бына травматологларда улар кулдар белән күрәтиләр. Рентген кабинетына индереп җибәргәнгә тиклем имгәнүләрне билдәләй аласызмы? Билдәле алу бик кыен түгел дисәк тә була инде. Кайбер чакларында безгә рентген гына түгел, безгә компьютер томографиясы да, МРТ томографиясы да кайбер чагында ярдәм итә. Булай күпчелек чакта инде диагнозны уже алар кергән чакта карагачтан соң куеп була уже. Был тәҗрибә белән киләләр инде. Һеҙҙең эш тәҗрибәһе? Мин инде 10 елдан артык эшләйм бүлектә. Һәм был тәҗрибә менән киләдер инде шулай. Бына һеҙ әйттегеҙ, МРТ һәм башҡа техникаларда әйтеп үттегеҙ, заман медицина сынапта ҙур аҙымдар менән алға атлай. Бөгөн ниндәй заманса техника ҡулланаһығыҙ? Бүгенге көндә инде шул компьютер томография, МРТ томографиялары үткәрәбез, алар безгә булышалар. Диагноз куйганда булачак операциялар эшләгән вакытта планировать итәргә шуларны булышалар бит инде. Бүгенге көндә безнең отделениедә төрле минималь инвазив операциялар да үткәрелә бит. Шуңарга алар бергә теге алып барыла инде. Ниндидер бына катмарлы операциялар алып бару мөмкинлеге бармы хәзер? Катмарлы операциялар алып барабыз, төрле шулай дип киткәнчә минималь инвазив операциялар төрле сөякләргә эшлибез бит инде. Алар бәләкәй генә кеше кисешләр аша эшләнә. Беренчедән операция вакытлары әзәя, кан югалтулары әзәя дигәндә бит инде. Шуңа артроскопия, буыннар артроскопиясы кертелә бүлегебездә. Шуңа күрә алга барабыз дисәк тә була инде. Үсмер баланың организмы өчен ул операция һәм вакытында дәвалау гына түгел, ул реабилитация да мөһим. Шулай бит. Реабилитация мөһим, чөнки без балаларны операция эшләгәч, манипуляциялардан соң күпчелек чакта аларны кайтарып җибәргәндә алар терелеп кайтып китмиләр. Күпчелеге гипс та йөриләр. Кемдер 1 ай, кемдер 2 айда йөрергә мөмкин. Шуңа гипсны салгач, балалар инде гипсны салдыргач, кулын, аягын сындырганча хәтле эшләй башлай дип уйлыйлар кайбер чагында ата-аналар. Ул дөрес фикер түгел. Шуңа ул балаларга аталары, әнәләре булышырга тиеш, ярдәм итешергә тиеш, реабилитация үткәрергә. Индидер гимнастика булырга тиеш. Гимнастика, физиотерапия булырга тиеш инде. Табибларның булышулары да кирәк. Төрле инструментлар да кайбер чагында кирәк булуы мөмкин. Бына хәзер яйгы каникулдар җитә, укучылар укудан бушай һәм күпләп сынапта урамдарга сыга. Шул һәттән ата-әниләргә инде кәңәшләр иткерәһегез. Ата-аналарга инде әйтәсе килә, балаларына күз колак булып, аларны бер үзләрен калдырырга тырышмаска, алар белән бергә уйнарга, вакыт уздырырга, игътибарлы булырга. Балаларга инде төрле кагыйдәләр өйрәтергә, юл кагыйдәләре. Хәзер инде җәйге айларда су буена балалар төшә башлыйлар. Анда үзләрен карай белергә, кагыйдәләрне өйрәтергә кирәк. Су буендагы усак эргәһендә лә иплерәк булырга кирәк. Иплерәк булырга кирәк. Шуннан инде җәйге айда хәзер тәрзәләр ачып бит инде. Москит сеткалары куя башладылар бит инде. Күпчелек чакта бәләкәй балаларны кышкы вакытларда тәрзә төбенә бастырып уйнаткан балалар кайбер ата-аналар. Җәйгә алар үзләре менеп басалар да, шул москит сеткасына терәлеп төшеп китергән бушлар. Шул якларда бар. Шуңа тәрзә төпләренә куймаска, шундый кагыйдәләрне әзрәк балаларга өйрәтергә генә түгел, теге аларга кабатлап та торырга, аңлатып торырга, шундый пожеланияларны да аталарга. Коллегаларыгызга байрам уңаеннан теләкләрегез бармы? Бар. Бүтән коллегаларыма, укытучыларыма шушы бәйрәм көнне инде әйтеп китәсе килә, сәламәтлек, саулык, тазалык теләп, эшләрендә уңышлар, эшләгән эшләрендә пациентларның терелүен, тизрәк терелүләрен теләргә, гаилә сәламәтлеге теләргә. Барысына да зур сәлам.
Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Һеҙҙе лә һөнәри байрамығыҙ менән ихлас ҡотлайбыҙ. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Зур рәхмәт. Һәм рәхмәтле пациенттар атасылар. Рәхмәт, рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, бөтә дөнья травматологтар көне уңайынан Өфөнөң 17-нче балалар клиник дәваханаһы травматологы югары категориялы табип Ринат Хәйруллин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Игътибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.